TMTV. Сәлем дуслар, яшьлек тавышының чираттагы тапшыруын мин Гөлназ Асаева башлап җибәрә. Бу дөньяда сәяхәт итәргә яратмый торган кеше юктыр магайын. Резетларыбыз хыялдагы ил яисә шәһәр нинди икән? Әйдәгез бергәләп белик. Тик кызыклы сөйләшүне башлаганчы, бу атнаның аутсайдерлары белән саубуллашыйк. Sinen şayan gözlerime bolay bağlar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler kerfe kışlarımın ol ağlar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler kerfe kışlarına ağlar. Яшьлек тавышында премьера, алкышлар белән каршы алыгыз. Күрим әле бер генә дип чыгамын юлларыңа. Моңнар булып чиртәрәсең күңелнең кылларына. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә. Сиңа тапшырлар язам, атып алыр кышларда. Исемеңне көйләп җырлай, судагы акышларда. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә. Инде менә син о диеп таң якысызда калдың. Йөрәккә ачкын салдың да кая китеп югалдың. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә. Рәмзия. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә. Синең исемеңне куштым мәхәббәт дигән сергә. Рәмзия, кәй Рәмзия, кайчан булырбыз бергә.
Нәфисә Назарованың зур хыялы ул Грецияга бару икән. Кечкенәдән үк шушы ил турында бөтен миф һәм легендаларны укып өйрәндем. Бик күп кызык китаплар укыдым дип. Хәзер шунда барып хузурланасым килә диде ул. Нәфисә, хыялың чынга ашыр дип өметләнеп калам. Тормыш юлысын сикәлтәле, үзең генә барып кыйыныла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атап җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Кайга килгән чакта, уртаклашкан чакта шатлыкны, шундый чакта гына аерасың өчен дуслардан ялган сатлыкны. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атап җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслыкны гел саклагыз, дустыгызны сатмагыз, озын тормыш юлларын бергә атлагыз. Дуслыкны сатып алып булмый, биреп булмый аны бүләккә. Чын дусларның бәлик кадерләрен иңгә куеп кирәктә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар, сез яраткан резидентларыгыз өчен тавыш бирә аласыз. Моның өчен 13-20 номерына тавыш сүзен һәм җырчының номерын язып юллагыз. Көтәм ел сайын
Емлем аяйын сарыгын Туған яғыма құшлар қойтылын сағыны Язны қош есі, татлы сап есі қалада Дүния безелі, нұрға түрілі яңадан Yazın yarsı көңіл тыйы мүмкін түгіл Ері кеш орын тапмай Бәкіт сайрайды сайрай Кетме, кетме, емлі яз Сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз Сенді сүйі, сенді наз Кетме, кетме, емлі яз Сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз Сенді сүйі, сенді наз Шамар кестері, сирен естері тарала Көңіл ләззәтке, жаныр рақатке орала Язын мәхәбәт ері-тирелеп якында Ғашық бұлдыры, оның яндыры ялкында Язын сірлі кешір долы Жандай кесір дәртлі шатлы яшілік язын Кеді менің білін қалсын Кетме, кетме, емлі яз Сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз Сенді сүйі, сенді наз Кетме, кетме, емлі яз Сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз Сенді сүйі, сенді наз Кетме, емлі яз, сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз, сенді сүйі, сенді наз Кетме, кетме, емлі яз, сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз, сенді сүйі, сенді наз Кетме, кетме, емлі яз, сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз, сенді сүйі, сенді наз Кетме, кетме, емлі яз, сенсіз көңілі болмас Кетме, кетме, емлі яз, сенді сүйі, сенді наз Кетме Мин кішкенәдән үк сәяхәт итәргә бик яратам. Гел кайдыр булса барырга, төрле шәһәрләр, илләр күрәсем килә иде. Шул хыялымны тормышка ашырыр өчен кечкенә вакыттан уйлыйдым. Янәсе җырчы булам да төрле илләрдә җырлап йөрим. Бүгенге көндә иң зур хыялым Парижга бару дип серләште безнең белән 7нче урын иясе Ралия Шарафиева. Yazlarda seni очрадым Серле күзләреңә карадым да Бер күрүдә сине яраттым Күзләремә карап сөйәм дидең Бәхетем син дидең язмышым Күз алдымнан китми сине һаман Сөйү белән тулы карашым Мин бәхетле бар син булганга Назлап сөюче Бары син минем бәхет кышым Күзләремә карап сөйәм дидең Бәхетем син дидең язмышым Күз алдымнан китми сине һаман Сөйү белән тулы карашым Мин бәхетле бар син булганга
мәңгі юғалма. Тек сен генә бәхет таратушы, шатлык өләшүче жаныма. Мин бәхетле бар син булганга, бул янымда мәңгі юғалма. Тек сен генә бәхет таратушы, шатлык өләшүче жаныма. Әмінә Радик белән Ирина Газизовалар бер тауыштан җавап бирделәр. Сәяхәткә Германияның Бургхаузен шәһәренә барасыбыз килә. Анда якын дустыбыз Алия яши. Бургхаузен шәһәре бик матур, анда дөньядагы иң озын замок урнашкан ди ул. Менә шуңа барып күрәсе килә анда. Ә булай кайда гына булсак та, кайда гына йөрисәк тә, туган ил чыкмый күңелебездән. Туган яктан да матурырак, туган яктан да якынрак җир безнең өчен юк дип җавап кайтардылар җырчы гаиләбез. Җиргә таман ябам, таманнарга күмелеп килесен дип. Аннан куа башлыймы таманнарына, адашмасын юлны күресен дип. Син килмисең, куамы якытылыкна, көрмәсен дип син килгәнне. Ай балыкытам, күктән яуды сибән, аннан куа башлыймы төннәрне. Сиңа җилләрне, мине сихерче, миңа хезмәт итә, мәхәббәтнең гүзәл җеннәре. Син килмисең, куамы якытылыкна, күрмәсен дип син килгәнне. Җемнәр ташылып китәр, мин калырмын көчсез бер пәри. Кояш чыкмас, янамас йолдызларда, шундый хәтәр уйлар килгәли. Син килмисең, куамы якытылыкна, күрмәсен дип син килгәнне. Ай балыкытам, күктән йолдыз сибән, аннан куа башлыймы төннәрне.
Алга таба хит парадыбызны дәвам итәбез. Һәм 5-нче урында Раил Гизатуллин. Минем барып күрәсе килгән җирләрнең берсе ул Турциянең Стамбул шәһәре. Андагы тарихи урыннар бик кызыксындыра дип сөйләште безнең белән Раил. Аннан безгә берәр магнитик булса да алып кайтырсың инде, яме? Әлегә синең җырыңда тукталыйк. Синсез генә көн яктысын тоймый җаным, син булмасаң үтмей көнем, тумый таңым. Яумас кары, исмәс җиле яңгырлары, әй Ходаем, парлый итче ялгызларны. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез тормыш минем өчен далага тиң. Шул далада мин үземдә тере ятим. Яшәтергә, яшнәтергә тик син кирәк. Яшәү кеше минем өчен тик син димәк. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Генә шынга ашмас теләкләре, җир йөзендә шул кадерле кирәкләре. Син булмасаң туктар гомер, туктар вакыт. Минем өчен синсез яшәү җирдә артык. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез уйлар, синсез хыял, хыялмыни, синсез күңел сызлана гөл көллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Айгөл Мөхиддинова утрауларны ярата икән. Анда атмосферада ял итүдә башкача ди ул. Шулай да һәрбер хатын-кыз кебек минем Парижга барасым килә. Бигрәк романтик шәһәр бит ул ди. Әлегә Айгөлнең хыялларын бүлдереп, аның клибын карап үтик. Күзләргә караса да, синең юлың башка, минем юлым башка. Бер үк юллар безнең өчен булмаса да, әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән.
Тикниgedir хаман seni süyem Көңіл йылыйны Сені юатма мені İkimizi de yazmış kuşağında Urap sağışlarga Yolğıp yalğışlarga Yanabız bitdirlep süyü uşağında Eytilmegen sözler barın barın berem Senin başkanın yarı ansın kurem Birge bolu mümkün tugel tugeligen Tiknigedir haman seni süyem Eytilmegen sözler barın barın berem Senin başkanın yarı ansın kurem Birge bolu mümkün tugel tugeligen Tiknigedir haman seni süyem Nay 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 Unuturgaydı Sina köpten meni Turmuşumdan kitip yuğalırga Indi köpme bula Gazaplanıp mina Gül adaşıp yürüp yazmış buranında Eytilmegen sözler barın barın berem Senin başkanın yarı ansın kurem Birge bolu mümkün tugel tugeligen Tiknigedir haman seni süyem Eytilmegen sözler barın barın berem Senin başkanın yarı ansın kurem Birge bolu mümkün tugel tugeligen Tiknigedir haman seni süyem Eytilmegen sözler barın barın berem Senin başkanın yarı ansın kurem Birge bolu mümkün tugel tugeligen Tiknigedir haman seni süyem Tiknigedir haman seni süyem Tiknigedir haman seni süyem Nay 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 Birinchi ishlikni boshlaymiz do'stlar. Bugun 3-pozitsiyada Ilnur Muftahov. Sayohat etuvga kelganda menim Xitoy, Egipet, Ispaniya, Valensiya, Santiago borasim keladi deb sanab ketdi. To'xta Ilnur, biz bit sening klibingni qararga deb jildik. Ayda jirla. Әтке есіңдәме сенің Ахромка бүләк еткеніңді біліге шақта? Eyvallah, iste. Ona қазір жырлап тұрабыз енді.
Кояш нурыдай балқый өзің, әткейлі болғаныма тұрмышым, жылы құшағыңны түйіп яшимін, рәхмәтлімін мүңләп сиңа язымышым. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Керек шағымда кеңеш бирәсің, үндәшәсің миңа улым дейіп. Яшә әлі әтікәй қайғы білімі, тұрмыш юлларымда нұрлары сибір. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Әткей бәғірім син, қадірлі янарымда син тірек, бәхітлімін дүнияларда болғаныңа мың рәхмәт. Ең güzelin сиңа килә барын бирәсен, һәр чагыңда әткәй тирәгеңне, ягымлы йөзеңне күреп яшисен. Әткәй бәгърем син, кадерле янарымда син тирәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле янарымда син тирәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әмінә жыршы қызыбыз Розалия түгәл генә бір орын дип әйтә алмыйм. Минем ул бүтін дөньяга сәяхәткә чыгасым килә. Алай берсә, хыялым шынга ашар дип өметләнәм диде ул. Ә бүген исә Айгөл зур адымнар белән беренче орынга таба атлый. Афәрин. Озакта калсам да, юлга чыксам да,
Шатланып тұрсынар, бәхетлі болсынар, дүнияда һәр ата һәм ана. Дүнияда юктыр ул, бер кайда юктыр ул, әти-әни биргән мәхәббәт. Барысы эчендә, барысы эчендә, әти-әни сезгә мең рәхмәт. Әти уйларында, әни кулларында, җылы теләк һәм һәр чак рәхәт. Бәхет нурларында, саулык байлыгында, җиткер Раббым бездән мең рәхмәт. Бәхет нурларында, саулык байлыгында, җиткер Раббым бездән мең рәхмәт. Дүнияда юктыр ул, бер кайда юктыр ул, әти-әни биргән мәхәббәт. Барысы эчендә, барысы эчендә, әти-әни сезгә мең рәхмәт. Дүнияда юктыр ул, бер кайда юктыр ул, әти-әни биргән мәхәббәт. Барысы эчендә, барысы эчендә, әти-әни сезгә мең рәхмәт. Барысы эчендә, барысы эчендә, әти-әни сезгә мең рәхмәт. Әти-әни сезгә мең рәхмәт. Беренче урында Лилия Гаврилова һәм Руслан Сунгатов. Чын күңелдән җиңүегез белән котлыйм. Алга таба да уңышлар. Әгәр клип яисә җыр ошый икән, 13-20 номерына тавыш сүзен һәм җырчының номерын язып җибәрегез. Кояш тәрәзәңнән көлсә, димәк мин каршы алам. Тәрәзәңә яңгыр чыкса, сине сагынып калам. Көнең ничек башланса да, булсаң да син кайда да. Яңгыр, кояш, җилләр булып, мин бит синең яныңда. Көнең ничек башланса да, булсаң да син кайда да. Яңгыр, кояш, җилләр булып, мин бит синең яныңда. Әйе, ярар, килештек. Сәгать 2-дә кафеда. Итеңә җилләр кагылса, мин сине назлап үбәм. Яшен яшнәгәнне күрсәң, көнләшүемнән үләм. Көнең ничек башланса да, булсаң да син кайда да. Яңгыр, кояш, җилләр булып, мин бит синең яныңда. Көнең ничек башланса да, булсаң да син кайда да. Яңгыр, кояш, җилләр булып, мин бит синең яныңда. Күктә йолдызларны күрсәң, димәк сиңа сокланам. Сиңа гашыйк булуымнан, мәхәббәтемнән янам. Көнең
Койдада яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Көнең ничек башланса да, булсаң да син койдада яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Көнең ничек башланса да, булсаң да син койдада яңгыр кояш җилләр булып, мин бит синең яныңда. Мин бит синең яныңда. Сәяхәттә булдык, урыннарны билгеләдек. Алдагы көннәрдә дөньяның бар матур җирләрен дә күрергә язсын дигән теләктә, мин Гөлназ Асаева сезнең белән саулашам. Яшьлек тавышының чыгарылышын иң беренчеләрдән булып күрәсең килсә, безнең YouTube каналына языл.